Ер өстендә яшәү барлыкка килгәс, кешеләр ыры-уры булып яшәй башлагандар. Улар бер урындан икенче урынга күсеп йөргәннәр. Шулай йөри торгас, бер ыры кешеләре матур бер урынга килеп сыккандар да таң калгандар. Матурлыктың бындайы ла була икән. Мең 1919 елның 5 гыйнварында Михаил Нестеров исемендәге Башкорт дәүләт художество музеена нигез салына. Өфе калаһында туып үскән билдәле рәссам Михаил Нестеров тууган калаһына рус рәссам сәнгате осталарының эшләреннән торган уникаль коллекция менән үзенең 30 картинаһын бүләк итә. Был уникаль коллекцияга Шишкин, Левитан, Ярошенко, Коровин, Бенуа, Поленов, Архипов һәм башка билдәле рәсемнәрдән картиналар ингән. Музей оештыру өчен урман промышленниге Лаптевтың йорты бирелә. Зур авырлыктар менән коллекция Мәскәүдән Өфөгә кайтарыла. Музейның җитәкчесе итеп рәссам һәм архитектор Илья Бондаренко тәгаенләнә. Ул килгәч тә эшкә урындагы рәссамнарны ялеп итә. Михаил Нестеров исемендәге Башкорт дәүләт художество музее Башкортстан Республикаһының мөһим мәдәни үзәкләренең бере. Михаил Нестеров совет рәссамы, ханлы сәнгать академиге, Өфөлә саудагар гаиләһендә туган. 12 яшькә тиклем Өфөлә яшәй, гимназияда укый. Һуңыннан укуын Мәскәүдә дәвам итә. Күбрәк портретист, шул ук вакытта лирик пейзаж устаһы буларак та эшләвен дәвам итә. Михаил Васильевич Өфөне бик нык яраткан. Бында ул елына 2-3 тапкыр килеп китер булган. Башкорт дәүләт художество музее асуга Михаил Нестеров зур өлеш индерә. Александр Тюлькин, совет рәссамы, педагог. Башкортстанда ханлы сәнгатькә нигез салучыларның бере, халык рәссамы. Александр Тюлькин Өфө калаһында туган. Беренче рәссам дәресләрен ул атаһыннан ала. Һуңыннан ул рәссам сәнгатенә Казан ханлы сәнгать мәктәбендә укый. Уны тамамлагандан һуң Өфөгә кире кайта. Төп темаларының бере кала, башкорт төяге, Урал. Мәктәптә ятим балаларны рәссам дәресеннән укыта. Сываш педагогия техникумы, Башкорт дәүләт сәнгать техникумы студентларына ла ханлы сәнгатьтән белем биргән. Ул бер буын башкорт рәссамнарын үстергән. Улар арасында Домашников, Пантелеев, Кощеев, Назаров, Лутфулин, Салмасов, Кудрецов, Кузнецов һәм башкалар. Оның укучылары СССРда тиз танылган кыю, сагыу, фактуралы Өфө рәссам сәнгате стилен булдырган. Борис Домашников, совет рәссамы, СССРның халык рәссамы. Өфө театр сәнгать училищеһын тамамлагандан һуң мәктәптә рәссам һәм черчение фәннәрен укыта. Өфө Курсак театрында декоратор булып эшләй. Рәссамның әсәрләре Дәүләт Третьяков галереяһында, Сәнгать академияһында, Өфөләге Башкортстан Республикаһының Милли музеенда, Михаил Нестеров исемендәге Башкорт дәүләт художество музеенда һәм башка билдәле музейларда һаклана. Әхмәт Лотфулин, Башкорт совет рәссамы, СССРның халык рәссамы. Әбиялил районының Аскар авылында туган. Бала сагы һугыш елларына туры килә. Малай гына сагында ул авылынан Магнитогорск калаһына йыяу сыгып китә һәм һөнәрсе училищеһына укырга инә.
Һугыштан һуң Ленинград калаһының 9-нчы архитектура художество училищеһында, Өфө театр художество училищеһында, Литва дәүләт художество институтында укый. Үзенең художество стилен булдыра. 20-нче буаттың 2-нче яртыһында башкорт рәссам сәнгатенең үсешенә зур йогынты яһай. Касим Дәүләткилдиев, башкорт совет рәссамы, башкорт ханлы сәнгатенә нигез салучы. 1887 елның 11 апрельдә Өфө губернияһының Өфө уезы Күгел авылында туган. Бик иртә етем кала. Өфө калаһындагы тугандарында тәрбияләнә. Касим бәләкәйдән һүрәт төшерергә ярата. Нимә менән булһа нимәле булһа төшерә. Бер вакыт ул мейесте шул тиклем сәскәләр менән бидәй, хатта тугандары хайран кала. 21 яшендә Касим Дәүләткилдиев зур кыенлыктар үтеп Петербургка бара һәм югары художество сәнгать училищеһына укырга инә. 1917 елда Өфөгә кайта. Өфөлә сәнгать училищеһы асылгас, Касим Дәүләткилдиев унда беренче башкорт педагогы була. Ул Башкортостандың горурлыгы булган бер төркем рәссамнарны тәрбияләп үстергән. Әсәрләрендә башкортларның көн күрешен бик оста күрсәтә алган. Был әсәрләрнең бөтәһе лә Михаил Нестеров исемендәге Башкорт дәүләт художество музеенда һаклана. Өфөләге республика ханлы сәнгать гимназия-интернаты Касим Дәүләткилдиев исемен йөритә. Башкортстан республикаһының милли музее. Милли музей – республикабызның төп музее. Музейда археология, тарих, республиканың башкорт һәм башка халыкларының этнографияһы, Башкортостандың табигатына арналган һәм башка залдар бар. Музейның төп байлыкларының бере – нумизматик коллекция. Ул хәзер 16,000 экземплярдан тора. Музейның тагы бер горурлыгы – халкыбызның милли герое Салават Юлаевтың калысы. Уны 1910-1911 елдарда археолог Минцлов Кармантау авылында тапкан. Егеттәр, без республикабызның бик матур ерләрендә булдык. Туган еребезнең буаттар төкеленнән килгән тарихы бар. Без тарихты онытырга тиеш түгелбез. Был безгә атай-атайлардан калган аманат.